Бірден солым төлемі электрон янчықның аналығы болып тұра. Анда гражданин физик затлар мүлкетіне, жер, транспорт солымларына, һәм физик затлар кіреміне солым төлеу үшін оқша көшіре ала. Оқша федераль казначылыкның тиешле счетына көчерелә һәм милек солымнарын түләү вакыты җиткәч, солым органы мондый түләү зачетын мөстәкыйль үткәрәчәк. Физик затның андый акчасы булса, беренче чиратта түләү солым буенча булган недоимкаларны яки бурычларны түләүгә юнәлдереләчәк. Бердәм солым түләүе гражданнарга мөлкәт солымнарын түләүне максималь дәрәҗәдә гадиләштерә һәм түләүне башкарганда хаталар ихтималы булуга юл калдырмый. Бердәм солым түләүен солымнар физик затларның иминет взнусларын түләү сервисларыннан файдаланып яки солым түләүченең шәхси кабинеты аша аванс янчыкларын тулыландыру операциясеннән файдаланып күчерергә мөмкин. Түләү процедурасы бик гади, фамилиясын, ННН һәм түләү суммасын күрсәтүдә җитә. Бердәм солым түләү суммасын исәпләргә транспорт солымы калькуляторы, җир солымы һәм физик затлар милкенә солым калькуляторы онлайн сервислары ярдәм итәчәк. Тулырак мәгълүматны теләсә кайсы солым органында, шулай ук Россия федераль солым хезмәтенең бердәм контакт үзәгенең 8 800 222 222 телефоны буенча алырга мөмкин.